Рахматуллахи баракату. Башкортостан, Татарстан. Мына инде трава выросла аж 1 метр. Мына инде матурлык. Сыктымалы бир айланып келем әле. Мында инде шашкалар. Мында жилек юк инде. Мына шунарга безнең Башкортстан урманлары шәп инде. Татарстан урманын күргәнем юк. Мына Башкортстан урманлары шәп инде. Анда жилек, кайын жилеге, мындай жилекләр, нәрсә генә юк. Мында андый нәрсә күргән юк. Может, бер кайда бер урманда бардыр. Мында какие-то шашкалар генә шундый туда-сюда гына. Ну, главное безнең задача Башкортстанны независимый ясарга. Урыстан котылып чыгарга, Алла берсә. Җитте битте. Шулай. Кул булып яшәргә түгел. Кирәге юк.